Алдагы ике котлау сәләмен без Новоспасская бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең матур 30 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Кузяев Фәнис Шәүкәт улы каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны беренчеләрдән булып, яраткан тормыш иптәше Гөлшат Наиловна, балалары Мәрьям һәм Кәрим котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерлем минем, йөрәгемнең иң түрендә олы урын яулап ала алган сөекле тормыш иптәшем. Инде 8 ел без бер-беребезгә олы таяныш, нык ышаныч булып, кулга-кул тотынып, гомер сукмагы буйлап атлыйбыз. Шушы дәвердә ике балабызны дөньяга китереп, иң бәхетле әти-әни була алдык. Мин үземне синең янәшәңдә бар җилләрдән дә ышыкланган итеп сизәм. Чөнки син гомер барышында бер генә тапкырда авырлыклардан куркып каушап калмадың. Гомер буе без булдырырбыз әле, барысы да әйбәт булачак дип яшисең. Бүген сине бәйрәмең белән котлап, иң мөһиме яратам дип әйтәсем килә. Раббым, алтын һәм бриллиант туйларны да күрергә насыплар кылсын. Безнең гаиләбезнең башына кайгылар килә күрмәсен бер үк. Куйган бар максатларыбызга да ирешә алса идек. Алтын алмам, күзем нуры, иң кадерле, татлысы. Язсын Раббым синең белән бергә алда атлысы. Яңа гына әйтерсең дә без өйләнешкән идек. Әти-әни булырга да җаныкаем өлгердек. Котлы булсын туган көнең, бәхетле булып яшә. Гомер буе синең белән булырмын мин янәшә. Яраткан әтикаебыз, без дә сине матур туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа бар кылган изгелекләрең өчен рәхмәт укыйбыз. Балаларың буларак, киләчәктә дә сине тик шатландырып, йөзеңә кызыллык китермичә яшәргә тырышырбыз дибез. Әтиебез каршы ала туган көнен бит бүген. Гомер буе аяз булсын баш очындагы күгең. Әткәйләрнең иң олысы, син бит иң кадерлесе. Балаларың рәхмәт укый, башын иеп икесе. Бәхетле бул, авырлыклар юлында очрамасын. Бәла-хаза, кайгы-хәсрәт язмышында булмасын. Кадерле Фәнис Шәүкәтович, без дә гаиләгезнең бар теләкләренә кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Ул да сөйә яратады, каршылый җырлап таңын. Күңел тулган синең белән, арыта ташы ярына, яшин куанып бәгырем, син дөньяларда барына. Күңел тулган синең белән, арыта ташы ярына, яшин куанып бәгырем, син dünyalarda barına. Min senin bilen kanatlı, күңелем мыңнар дарьясы. Min senin bilen бәхетле, матур шуңа да дөньясы. Күңел тулган синең белән, арыта ташы ярына, яшин куанып бәгырем, син дөньяларда барына. Күңел тулган синең белән, арыта ташы ярына, яшин куанып бәгырем, син дөньяларда барына. Яшик сагынып, сагындырып, бер-бер бездән җылы алып. Күңел тулган синең белән, арыта
dünyalarda barına. Күңел тулган синең белән, арыда ташы ярына. Яшен куанып бәгырем, син dünyalarda barına. Яшен куанып бәгырем, син dünyalarda barına. Фәнис Шәүкәт улы Күзәевны 30 яшьлек юбилей тантанасы белән ихластан Югары Терешка авылыннан кайнанасы Иркә Загидулловна, кайнатасы Наил Фатихович. Бүгенге көндә хәрби хезмәтен үтәп килүче армия сафларыннан Шурина Азгат, Карамалы авылыннан карт әбисе Сания Ризвановна, Югары Терешкадан әбисе Зәйтүнә Зәкәриевна, бабасы Фатих Абдулалимович. Апалары Венера Загидулловна һәм Гүзәл Загидулловна гаиләләре белән котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Балабызны үз кочагына алып, гаилә коруыгызга да инде 8 ел узган. Бу үзе бер гомер өлеше. Шушы вакыт эчендә син үзең дә безгә улыбыз, якын туганыбыз сыман булдың. Һәр чак дөрес юлга бастырырга тырышып, киңәшләр биреп яшибез. Кирәк чакта иң беренче булып син үзең дә улыбыз сыман ярдәм кулыңны сузасың. Бүген үзең менә нинди юбилейга ирештең. Ул әле бик яшь, сәер булса да бүтән кабатланмас. Шуңа аның тәмен татып кал. Эшеңдә хөрмәткә ия, гаиләңдә мәхәббәткә күмелгән кеше син. Бу бәхетең шушылай озакка сузылып, гомерең буена җитсен. Бел, biz дә сине хөрмәт итеп яшибез һәм Алладан сиңа бары матур гомер сорыйбыз. Ә инде безгә кунакка кайтуыгызны да ешрак көтеп калабыз. Арабызда булган чакрымнар безнең мөнәсәбәтне, булган сезгә таба хөрмәт яратуны киметми. Киресенчә, арттыра гына бара. Исән сау килеш, үз көчегез белән булдырган уягызда балаларны әтиле-әниле булып үстереп, аларның һәр казанышларына шатланып яшәргә насыплар булсын. Бар туганнар, дуслар җыелышкан, кочакларда чәчәк бәйләме. Нинди истәлекле көн соң бүген, киявебезнең гомер бәйрәме. Һәр туганны якты йөзең белән ишек ачып каршы аласың. Тәмле ризыкларың белән сыйлап киңәш биреп озатып каласың. Авыр чагы булды тормышыңның, инде шөкер итеп яшисез. Кызыбыз Гөлшат белән бик тырыш, төгәл, кайгыртучан кешесез. Теләкләрнең иң изгесен телим, рәхмәтләрнең әйтәм зурысын. Гомер юлыгызның бәхетләргә илтә торган иң турысын. 30 яшь ул кияү, бик күп түгел, гомернең иң матур бер чагы. Берләштереп торсын туганнарны сезнең өйнең җылы кочагы. Кадерле Фәнис Шәүкәтович, бәйрәм иртәгезнең концертын хәзерге җыр дәвам итәр. Без сезгә гыйбадәтле гомер теләп калабыз. Бәхеткә уралып яшәгез. Гомер бит ул ике килми, гомер бит ул бик кыска. Һәрбер көнгә сөенеп яшик, узмасын гомер бушка. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, беркемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, беркемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Миңа Ходаемның язмышымның бүләге. Гомерлеккә сөйгән ярым, ышанычлы терәгем. Сулмасын сөюгелебез, сагыш җилләре тимәсен, ятлар сүзе кермәсен. Сулмасын сөюгелебез, сагыш
Yatları söze kirmesin. Ömürgeyler motor üte Parlaşıp usangına Sürelmisi yuyalıkını Yaratıktır sangına